Эфирда оңалықлар вақты студияда Лина Хасаншина. Әлмәттә ғойлә мирасын саклыйлар. Бөгелмәдә Ходи атласы премиясына лайыклыларны ашыкладылар. Ознакайда патриотлар үстерәләр. Әлмәт районында йорт янган. Янгын сөндіру хезмәтләре пультына бүген төнлә, ягъни 1 мартта 2 сағат 18 минутта Русакташ авылындагы Совет урамындагы шәхси йортта янгын турында хәбәр килә. Янгын нәтиҗәсендә торак йортның түбәсе, мансардалы каты өлешчә зыян күрә. Беренче катның биналары ныктаушала. Янгынның гомуми мәйданы 85 квадрат метр тәшкил итә. Зыян күрүчеләр юк. Вакыйганың сәбәбе ачыклана. Иртәгә 2 мартта сәгать 9-да халыкны эш белән тәэмин итү үзәге хатын-кызлар өчен вакантлы эш урыннары ярминкәсе үткәрәчәк. Килүчеләргә җитештерү һәм хезмәт бүлмәләрен җыештыручы, сатучы, урам җыештыручы, тәрбияче, кухня эшчесе, хисапчы, пешекче, кассир һәм башка вакансияләр тәкъдим ителәчәк. Килүчеләр шәһәр предприятиеләрендә һәм оешмаларында буш эш урыннары һәм вакантлы вазифалар турында мәгълүмат алачак. Ярминкәдә катнашучы предприятиеләрнең кадрлар хезмәтләре вәкилләре белән очраша, шулай ук хезмәт һәм мәшгульлек турындагы законнар буенча консультация ала алачаклар. Шулай ук эш эзләүчеләрнең мәшгульлек хезмәте күрсәткән хезмәтләр турында белү мөмкинлеге булачак. Калабызның драма театрында «Эхо веков в истории семьи» тарихта без эзлебез исемле республика шәҗәрәләре фестиваленең муниципаль этабы узды. Анда Әлмәт районының 4 гаиләсе катнашты. Педагоглар һәм мәдәният хезмәткәрләре гаиләләре катнашкан чарада безнең төшү төркемендә булып кайтты. Драма театры коридорында гаиләләрнең күргәзмә материаллары урнаштырылган. Анда традицион милли яки гаилә бәйрәмнәренә әзерләнә торган аш-сулар урын тапкан. Вот сегодня я представляю тех своих родственников, которые как-то связаны с творческой деятельностью и педагогикой. Сәхнәдә инде гаиләләр шәҗәрә турында сөйли, иҗади номер күрсәтә һәм династиясы белән таныштыра. Оештыручылар сүзләренчә биредә 300 еллык тарихы булган гаиләләрдә зуррак тарихлылар да бар. Татарскую национальную семью представляет знаменитая династия Валиахметовых-Заляевых, Сулеевская сельская... Татар милләтен Сүлей авыл советы Шарлама авылына Валиахметовлар, Җәләевлар гаиләсе тәкъдим итә. Шулай ук 6-нчы мәктәпкәчә учреждениедән Шәңгәрәевләр гаиләсе, Рус Акташыннан Фокиннар гаиләсе, Рус, ә югары Акташтан Якуниннар гаиләсе Мордва милләтен тәкъдим итә. Ну, русский Акташ, соответственно, представляет семья Фокина номинацию русскую, и семья Якуниных представляет мордовскую национальность. Бәйге 5-нче тапкыр уза. Быел дәүләт архивы конкурс үткәрү тәртибен үзгәртә һәм жюри муниципаль этапка үз вәкилләрен дә җибәрә. Бу этапның җиңүчеләре итеп Шәңгәрәевләр гаиләсе танылды. Алар ай азагында зона этабында Әлмәт районын тәкъдим итәчәкләр. Бөгелмәдә Ходи атласы премиясына лайыклыларны ашыкладылар. Бу эшне Ходи атласы исемендәге фонд ел сайын хәтер кичәсен оештырып уздыра. Әлеге чарага укучыларны, укытучыларны, фән эшлеклеләрен чакырып алганнар. Толырак Айгөл Шәрәфиева да. Күркәм традиция дәвам итә. Татар зыялыларының күрнекле вәкиле, мәшһүр татар тарихчысы, галим педагог, шәхес культы корбаны булган Ходи атласын ел сайын искә алалар. Бу эшне аның исемендәге фонд оештыра. Кичәдә Бөтендөнья татар конгрессы әһелләре, Мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре, галимнәр, фән эшлеклеләре, язучылар катнаша. Безнең Ходи атласы хәтер кичәләре инде традицион рәвештә ел сайын уздырыла. Менә бу елда без ул традицияны бузмадык. Аллаһка шөкер, менә бүген бу чара үткәреләчәк. Шулай ук фонд тарафыннан бүләкләр тапшырылачак. Мәгърифәтче, шәфәгать иясе һәм башка бүләкләр тапшырылачак. Кичәдә милләт хаятына үзеннән өлеш керткән һәм тырышлык куйган милләттәшләребезгә Ходи атласы исемендәге фонд бүләкләрен тапшырдылар. Тарихчы, этнограф, төбәк тарихын өйрәнүче, җәмәгать эшлеклесе, Киров өлкәсенең Иске Пәнәгәр авылы имамы Зияддин Нәҗметдинов милләт пәрвәр дигән шәрәфле исемгә Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты тарафыннан тәкъдим ителгән. Зияддин Нәҗметдинов гарәп телендә язылган иске татар китапларын тәрҗемә итү белән шөгыльләнә. Мәчетебезнең юбилеен уздырдык менә шул вакытта. Тагында тарих белән кызыксынып китеп инде, шул вакытта үзебезнең авылыбызга, мәчетебезгә караган архив документлары белән эшли башладык. Акрын-акрын инде үзебезнең авылныкын, тирә-як күрше авылларныкын хәзер инде бүгенге көндә Татарстан һәм башка төбәкләр буенча төрле җирләрдән аерым теге
кешеләрнең теләкләре белән инде материкаллар тәрҗемәсе белән шөгыльләнәм. 2023 елның мәгърифәтчеләре дип Балык Бистәсе районының Яңа Сала авылыннан туган як мирасын барлаучы Гариф Нурулла һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Нәҗип ага Нәккаш танылды. Чара һәм тәбрикләүләр концерт программасы белән бәйләнеп барды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Ознакай шәһәренең балалар иҗаты үзәгендә патриотик җырлар конкурсы узды. Әлеге чара хәрби патриотик айлык кысаларында үткәрелде. Яшьләр үзәге тарафыннан оештырылган бәйгенең төп максаты ватаныбызның героик тарихын һәм хәрби данын популярлаштыру, яшьләрдә милли горурлык, патриотизм хисләрен тәрбияләү, иң талантлы башкаручыларны билгеләү. Теманың дәвамы алдагы материалда. Мондый бәйге районда ел сайын үткәрелә. Бүгенге чарада районның оешма предприятие коллективлары, шулай ук мәктәп укучылары төркемнәре катнаша һәм аерым башкаручылар да чыгыш ясаячак. Бәйге барышында жюри конкурсантларны түбәндәге критерийлар буенча бәяләде. Башкару сәләте, сәхнә культурасы, костюм һәм реквизитлар үзенчәлеге, патриотик тема яктыртылышы. Барлык конкурсантлар да көчле әзерлек белән килгәннәр. Кемдер мондый бәйгеләрдә ел сайын катнаша, ә кемнеңдер әле беренче килүе. Мы собрались всем классом и пришли сюда выступать, петь песню «Дядя Вова». Без ватанны саклаучылар көненә һәр ел мәктәбебездә дә, мондый мероприятияләрдә дә катнашырга тырышабыз. Без үзебезнең тарихыбызны, әби-бабайларның тарихын белергә тиешбез дип уйлыйм. Һәм шуның өчен без бүген военно-патриотическая песняны башкарачакбыз. Бу конкурста без һәр ел катнашабыз, чөнки безнең өчен бу бик мөһим. Өйрәнергә, туган якны өйрәнергә безгә бик кирәк. Вокал төркем номинациясында Тымытык авылы коллективы бүгенге вәзгыятьнең төп темасын ачып салса, Азамат Миргалиев соло башкаруында тамашачыларны үзенең ахәңле моңлы тавышы белән таң калдырды. Нәфис сүз башкаруда иң талантлылар ачыкланды. Сез шытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк аттыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Сездә минем бүтән туйгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Бәйге ахырында төрле номинациялар буенча җиңүчеләр һәм призерлар билгеләнде. Аларга бүләкләр, мактау грамоталары тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Сорманда 2004-2007 елгы егетләр арасында көрәш буенча республика турниры узды. Ярышлар 100 спортчыдан торган 7 команданы җыйды. Ярыш нәтиҗәләре буенча 3нче урында Ознакай командасы. Икенчелекне Сорман көрәшчеләре яулады. Беренче урынны Әлмәт шәһәре җыелма командасы алды. 6 алтын, 2 көмеш һәм 1 бронза медаль яулаучы егетләр калабызның Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнә. 23-25 февральдә күрше Баулы шәһәрендә грек-рим көрәше буенча 24 яшькәчә юниорлар арасында Татарстан беренчелеге һәм Баулы районы башлыгы бүләкләренә 18 яшькәчә егетләр арасында 2нче республика турниры узды. Беренчелектә үз авырлык категорияләрендә Хакимҗан Давронов, Ильяс Зинуров һәм Адель Насибуллин җиңү яулый. Умар Гадаборшев һәм Илдан Төхбәтуллин призерлар була. Республика турнирының көмеш һәм бронза призерлары Магомед Башир Арчхоев, Глеб Шикин, Алмаз Каюмов һәм Ибрахим Амриев була. Шулай ук 23-25 февральдә Белоруссиянең Лида шәһәрендә дә грек-рим көрәше буенча ярышлар уза. 2006-2007 елгы үсмерләр арасында узган Лида Open ачык турнирында 170 спортчы катнаша. Илебез данын Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Әлмәт шәһәрләре спортчылары яклый. Алардан тыш килемдә үз талыкларын Казакстан, Үзбәкстан республикалары көрәшчеләре һәм Белоруссия республикасының җыелма командасы күрсәтә. Әлмәтлек Камил Галимов ярышларның бронза призеры була.
24-26 февральда Ульяновск шәһәрендә 16 яшькәчә кызлар арасында Идел буе федераль округы беренчелеге уза. Ярышларда 13 регионнан 107 көрәшче катнаша. Олимпия резервы спорт мәктәбендә ирекле көрәш белән шөгыльләнүче Анжела Закирова һәм Эльмира Никитина үз авырлык категорияләрендә бронза призерлар була. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.